Район башлыгы Разиф Кәримов хезмәт коллективлары һәм Зәй микрорайоннарында эшләүчеләр белән очрашуларын дәвам итә. 18 гыйнварда ул яңа шәһәр халкының сорау мөрәҗәгатьләрен тыңлады. Район башлыгы үз чыгышында Зәйнең социаль-икътисади хәле 2022 елга бурычлар белән таныштырды. Агымдагы елда планлаштырылган төзекләндерү эшләренә кагылышлы яңалыклар белән уртаклашты. Разиф Кәримов хәбәр итүенчә, йогышлы авырулар бүлегенең 3 катына һәм хатын-кызларны кабул итү бинасына капиталь ремонт ясау планда тора. По определенным программам там женские консультации, другие. В планах родильный дом, который мы сохранили. И в прошлом году, значит, к нам присоединились Арманова, Муслюмова. Мы даже ковидных роженцев можем принимать и принимать решения, и лечить их. Вот, здорово, что мы эти направления смогли сохранить у себя. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Роберт Садреттинов Зәйне төзекләндерү һәм үстерү буенча эш барышы турында сөйләде. Район эчке эшләр бүлеге башлыгы урынбасары Денис Терентьев микрорайондагы оператив хәл торышы турында чыгыш ясады. Халык җыенында шулай ук санитар-эпидемиологик хәл, йогышлы авыруларны кисәтү, халыкны вакциналаштыру турында чыгышлар яңгырады. Очрашу дәвамында яңа шәһәр халкы район җитәкчелегенә үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр. Адилә Бурханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.